Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Min Elza Ahmedjanova ham tapşırыбызның ijat төркеме һәр барчагызга матур көн, күтәренке кәеф телибез. Бүгенге чыгарылышта без рәхәтләнеп, гармон моңнарына кушылып җырларбыз. Чөнки эфирыбызны уйнагыз гармоннар дәвам итә. Бүгенге чыгарылышта сез Сарман районы Әүлия моңнары тальянчылар ансамбле белән танышырсыз. Уйнагыз гармоннар тапшыруы безне республикабызның нинди генә матур җирләренә алып килми. Менә хәзерге вакытта без Сарман районының Иске Минзәләбаш авылында Әүлия чишмәсендә. Һәм минем янәшәмдә менә шушы матур апалар, абыйлар һәм алар Әүлия моңнары тальянчылар ансамбленең иң матур вәкилләре. Диләрәм ханым, менә әлеге ансамбленең бик матур тарихы да бар бит. Шулаймы? Әйе. Хәерле имин көннәр теләп, сезне шушы үзебезнең Иске Минзәләбаш авылының изге чишмәсе, Әүлия чишмәсендә күрүебезгә без бик шатбыз. Мин Ишанова Диләрәм Роман кызы булам, Иске Минзәләбаш авылының мәдәният җитәкчесе булып эшлим бүгенге көндә. Безнең мәдәният йортыбызда бик күп төрле түгәрәкләр эшләп килә, һәм шуларның берсе инде шушы менә үзегез күргәнегезчә тальянчылар ансамбле, Әүлия моңнары ансамбле эшләп килә бит инде. Бу ансамбльнең җитәкчесе, тальянда, гармонда өйрәтүче Йөзлебаева Рәмзия Марсель кызы була. Ул инде безнең белән янәшәдә, шушы менә ул безнең без инде аңа бик зур рәхмәтле. Ул үзенең эшен кызганмыйча, буш вакытын кызганмыйча безне шушы апаларны, өлкән апаларыбызны гармонда, тальянда өйрәтергә Җәлил бистәсеннән төшеп йөри. Аңа инде бик зур рәхмәт, сәламәтлек телибез. Туктагыз әле, мин шунда бер сорау бирим әле. Димәк, сез моңарчы тальянда, гармонда уйный белмидегез? Юк. Юк. Күбесе уйный белмидек. Ничек шулай өйрәндегез соң? Менә буның нидер методикасы бармы? Рәмзия ханым, сез өйрәткәнсез бит инде. Әйе, 2019 елда шулай яңа елга без концертлар куябыз бит инде Мәдәният сараенда. Шунда менә Уйра абый, әти мин җыелып номер әзерләдек инде. Без тальянда, әти безгә баянда уйнады. Шуннан соң бергәләшеп уйнап киттек инде без. Менә шундый коллектив бәләкәй генә 3 кешедән туды. Без йөри башладык төрле бәйгеләргә. Тальян гармон бит ул татар халкының уен коралы. Анда уйнаучылар бик әз, һәм ул инструмент дип әйтин, уен коралы бик әз, авылларда да бик әз. Моны күтәрергә дип шундый максат куйдык инде.
Безнең җырларга килә торган әбиләр бар. Мәдәният сараенда инде аларның да теләге булды өйрәнергә тальянда, тальяннар табып, Менә абый аларны әзрәк көйләштергәләп, чөнки хәзер алар сатуда юк иде бит инде. Менә шулай без күбәйдек, җыелдык, программалар ясап, бәйгеләрдә катнаша башладык бергәләшеп. Искиткеч. Димәк, монда тальян уйнарга өйрәнүчеләрнең нәрсә әйтәсе килә? Яше юк, кем тели, шулай өйрәнә ала. Беләсезме, менә минем шулай теләгем туды, Рәмзия апа, мин сезгә киләм. Өйрәнергә. Бик кызык ул аның өйрәнүе, башта менә өйрәнә башлаганда ничек өйрәнәдер? Өченче телгә басасыз, 4кә. Алар кыягазга язып китәләр иде. 5, 6, 7, 3, 2, 1, 1 дип менә шулай өйдә кабатлыйлар иде. Алардан да оста укучылар юк. Нәрсә бирәсең, шуны момент ятлап киләләр. Onlar инде менә күмәкләшеп уйнарга өйрәнү ансы авыррак инде. Кемдер алгарак китә, кемдер артыкарак, бер-беребезне тыңларга кирәк. Коллективта шундый менә ни? Бер-береңне ишетә, ишетү белергә кирәк. Әйе, алар барысы да мөһим. Әйе. Субханалла, монда сезгә менә әйтегез, бөтен коллектив белән алкышлар белән китегәле сезгә. Хәзер инде сез бөтен буш вакытыгызны шушы тальян гармонда уйнарга өйрәнүгә багышлыйсыз. Шулаймы? Әйе, мин Улымова Дилара Әнәс кызы, шушы Иске Минзәлә баш кызы. Күп еллар Әлмәт районында укытучы булып эшләгәннән соң үзебезнең авылга лаеклы ялга чыгып кайттык. Һәм клубка мин инделек тә концертларда катнашучы бик актив. Һәрбер концертта катнашып йөри торгач, шушы тальянчыларның ансамбльнең уйнаганын тыңлап тордым. Туктале, мин әйтәм, укытучыга инде булдыра алмаслык эш түгелдер дип, үземә тальян сатып алдым. Менә Юрабый миңа иң кыйммәтле, үзенең иң кадерле тальянын бирде. Һәм уйнарга өйрәнә башладык. Монда инде Рәмзия Марселевна әйтте, кем санга санап дип. Мин үземнең тальянга төсле изоленталар ябыштырдым. Минем бу һәрбер кинең, мәсәлән, кызылгамында җилләр кебек, кошлар кебек, монсы безнең уфалар, монсы тимер чана. Һәрбер җырның төсен ялгышмас өчен шушылай иттереп төсләп. Укытучы кеше бит инде өйрәнгән план буенча эшләргә. Һәм Абхазиядә дә бик кызык булды. Мин ялгышмас өчен әзрәк караштырып алам. Караштырып алганда һәр вакыт бурылам да Рәмзия Марселевнага елмаям. Кешеләр уйладылар инде бу бик оста виртуоз гармончыдыр инде дип, шул кадәр уйлап, һәм бәлки инде алар аңлатып бетермәгәннәрдер минем шушылай хәйләмне, ләкин минем шундый хәйләм. Мин бу ел январь айыннан йөри башладым. Менә 2023 елның январь айында мин кулыма тальян алдым. Элек инде әтием гармончы булгач әзрәк шыңгыртата иде, миндә әзрәк тарткан бар иде, ләкин тальянда уйнаганым юк иде. Менә бу безнең Рәмзия Марселевнаның һәм безнең менә коллективтагы апаларның түземлекләре белән, бер-беребезгә ярдәм итүе белән шушылай уйнарга өйрәнеп, фестивальга да барып кайттык, Абхазияларны шаулатып, җырлап бит. Субханалла, монда әйтәм бит, монда сыкланып туеп булмый сезнең коллективка, үзегездә шундый матурлар, барыгызда көләч йөзләр, һәм әле үзегез шундый осталар, әүлия моңнарына йөрүчеләр, әле беренче адымнарын ясасалар да, Ирина ханым, менә сез әле барыбер баянда уйный беләсез икән. Шулай бит. Һәм параллель рәвештә тальянга да өйрәндегез. Минем инде тарих бу коллективка килеп эләгү дип әйтим инде. Безнең бит әле фольклор ансамбльдә бар. Кызлар мине фольклор ансамбльгә чакырдылар да, әле мин инде җөрьәт итмәдем үземне тальяннар ансамбленә кушылырга. Шуна инде ул бит баяннан тальянга күчү авыррак, чөнки икесендә ике төрле уйнарга кирәк. Бас ягы икенче төрле. Минем кызыклы тарихы да бар, минем менә шушы гармон достымның. Минем ирем көрәшче, һәм бер елны аңа 25 еллар бардыр инде. Менә шушы гармонны бүләк иттеләр. Мин инде эчтән генә уйлап куйдым, иптәшемнең баянда уйнагач, бәлки тальянда да уйнарлар дип бүләк иткәннәрдер инде. Минем иптәшем үзе уйнамый бит инде. Менә шул 25 еллар инде ул минем чормада дип әйтим инде, шифонерның өстендә бикләнеп ятты инде ул. Менә инде шушы кызларга кызыгып, мин дә бәлки уйный белермен микән дип инде bir көн килдем инде шул ипләп кенә кызлар янына утырып, аларның уйнаганын тыңлап, әкрен генә кушылгалап,
Рәмзия Марсиловна хәтерли торгандыр инде. Шуннан инде ипләп кенә менә уйнарга өйрәнеп киттем инде. Сез бит әле бик күп төрле конкурс фестивальләрдә җиңүләр яулаган данлыклы ансамбльдә. Әйе, Аллаға шөкер. Ел сайын уйнагыз гармуннарда Әлмәт шәһәрендә дә катнашабыз. Шоллы шәһәрендә Моңлы дөнья фестивальләрендә катнашып киләбез инде. Аннан ел сайын менә 30 август көнне уздырыла бит республика көне. Анда да Шулай уйнагыз уйнагыз гармуннар дип атала улансы да. Әмінә инде 2020 елны 100 еллыкка 100 гармон ясаганнар иде. Шуның берсе бит безгә насип булды. Без шул хәтле сөендек. Безнең өчен шундый олы зур бүләк булды инде бу. Бу тальян гармуннарның матурлыгына карап булса да кызыгып өйрәнерсең, әйеме? Менә карап тора, менә Уйрабый, сезнең дә шундый матур тальян гармун. Монысы кайдан килде сезгә? Ансамблебезнең концертларда катнашканда күреп алган безнең район башлыгыбыз Фәрит Мөнәвирович. Безнең матур уйнауга сокланып безгә шушы тальян гармонны бүләк итеп бирде. Без бик шатланып кабул итеп алдык, һәм тагын берсен көтәбез. О! Бирсен Ходай. Амин. Чынлап та менә сезнең яннан китәсе дә килми, шундый көләч йөзлеләр, шундый матурлар, һәм инде шундый талантлылар безнең Әүлия моңнары ансамбле, һәм алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Әле менә бик күп матур конкурс фестивальләрдә сезнең матур уйнагызны, чыгышларыгызны күрергә насыйп булсын. Һәм әйдәгез әле бергәләшеп, менә шушы матур җирдә, Әүлия чишмәсендә бергәләшеп уйнагыз гармуннар дип кычкырыйк әле. Уйнагыз гармоннар! Менә Наилдус, монсы минем коллекциямда таныш бул. Allah, qara. Әле bütün инструментlar синекме әле менә. Менә монсыннан калганы минекеләр инде барса да. Үзең җыйдыңмы или бәлки кемдер бүләк бирдеме сен? Күпчелек менә монсы Куршапа бүләге, менә монсы яшел гармон, Азәрбайҗан гармонансы. Азәрбайҗанга. Әйе. Bir dostum dinге күчте дә ансын китереп бирде, минем төшем итеп сакла дип диндә уйнарга ярам дип. Монсы туры дуслар бүләк инде. Менә монсын Фатих Кәримнең Яшел гармон дигән шигырен укыганнан соң специаль эзләп таптым. Яшел гармон, Саратов гармонын әйе. Монсын Мамадыш районы Мифтахов Фәрит дигән абзый җибәргән планкаларын, яхшы Каран авылында сукыр гармончы бар иде безнең. Сәгатин Исимовый, шул абый ясап бирде бу гармонны. Менә карыйм монда төрле кораллары бар. Бу сез үзегез ясалган микән кораллар бу? Ие, утын кискәндә агачның яхшы өлешләре килеп чыга да аерып алып куям. Аннан соң буш вакытта шундый уен кораллары ясыйм инде. Менә гармоннарны рәтлисезме? Буш вакытта бик рәхәтләнеп гармон төзәтәм. Гармоннар дубук хромкалар төзәтәм, тальян гармоннар төзәтәм. Менә карыйм, менә монда курайлар да тора. Бу үзегез ясалган курайлар микән бу? Татар курайларын шул үзем ясыйм, нинди материалга кулга килеп беләгә. Менә монсын башкорт курайы бер күршем бүләк иткән, шуңа карап башкорт курайларда ясыйм. Бармакка кәтүк җибе бәйләп гармунда өйрәнергә буламы? Минем өчен бу бик кызык һәм шул вакытта бик сәер, ләкин менә Марсель абый Хәсәнов моның сырын белә. Марсель абый, сөйләп китегез әле, ничек булды бу тарих? Мен инде шушы авылда үскән бала. Малай инде. Без малайлар белән, дуслар белән шулай күрше дуста минем ике рәтле гармоны бар, хрумка инде ул. Нухрятка. Ул уйный беләдер. Ул уйнагач минем дә дәрт бар бит инде. Уйныйсы килә шул кадәр. Мен әйтәм, мине дә өйрәтегез әле. Берсе олорагы инде миннән 1-2 яшькә. Ну шуннан соң хәзер мине уйнатып карыйлар, миннән шыш-пышта чыкмый. Шуннан соң
Берсенең башына килде, әйдә ди, бармакларыңа бу кәтүк җибе бәйлибез дә ди, без тартканын басарсың ди. Шулай иттереп мин әкрен генә уйнарга өйрәнә башладым. Менә шундый кызык әйберләр искә. Өйрәнеп киттегезме соң Юк, шуңа? барыбер кермәде. Мин бары өйрәнә алмадым аны уйнарга. Әйе. Ләкин менә бер теге ничек әйтим, методика итеп алсагыз була җәмәгать. Әгәр дә менә өйрәнәсегез килә икән. Ну, инде мәктәпне битергәндә мин үзем алдым. Хрумка онда әзмәз генә уже тырышып уйный башладым. Анасы армия сафларына киттем. Димәк, инде ан кырды. Бәлки шуның белән дә бәйледер, улаймы? Мор шулайдыр. Вакыты җитмәгән булгандыр. Вакыты җитмәгән булгандыр. Армиядан кайткач инде тоже эшкә урнаштым инде. Эшкә урнашкач инде теге күпчелек эштә инде без мин гомер буе машинада водитель булып эшләдем инде, шофер булып эшләдем. Җәлил утысына кергән идем мин 73 елда армиядан кайткач. Пенсиягә шунда эшләп чыгып киттем. Субханалла. Һәм хәзерге вакытта гармун сезнең иң якын дустыгыздыр. Гармун бик менә моң дигән әйбер бар. Менә моң шундый әйбер бит ул. Ул күңелне тирән диңгез төпләренә алып чыгып китә, югарга күкләргә күтәрә. Моң, ул күңелне шулай тынычландыра торган әйбер. Менә ул моң минемчә бүтән кешедә дә булырга тиеш. Кайбер кешедә көчлерәк, кайбер кешедә теге әзрәктер. Инде матур чагыштырулар. Мин инде үзем элек безнең бүтән туганнар уйнаган Талиянда, әтинең энеләре, абыйлары димәсәң, алар җыелышалар бәйрәмнәрдә, сугым суйганда. Шулай уйнап җибәрәләр Талиянны. Мин гел нишләргә белмидем ул вакытларда. Мин инде балачак, бәләкәй чаклар ул чаклар. Менә шуннан йөрәккә барып калганмын. Алар тагын кайчан килерләр микән дип көтәдер. Тарих бит бу, тарих, шын тарих, искиткеч, Марсель абый. Чынлап та менә гармуныгыз да хайран вакыт тузанын ашаган дип күрәм мин, әйеме? Хайран еллардыр моңа. Бу гармунны миңа бүләк иттеләр. Минем үземнең гармун ватылгач, менә шунда клубта уйнарга гармун юк. Гармун булмагач, үзебезнең бер спонсор димме, авыл кешесе, мәгез әле мин сезгә гармун бирәм, коллективыгызга уйнагыз дип бирде. Рәхмәт яусын. Менә шул гармун бу. Һәм шунысын әйтергә кирәк, Марсель абый, сезнең бит әле сез әйе үзегез дә уйныйсыз. Менә әйшләп киттегез, әтиләрегез, абыйларыгыз да уйнаган. Һәм иң мөһиме, сезнең бит әле үзегезнең кызыгыз да уйный. Әйе. Ул минем кыз инде рәхмәт аңа, ул инде семья белән дә уйнадык без. Алар булгач, алар индәп йөргәч, миңа да җиңел, күңелле бер төрле менә. Әле теге күп уйланып утырырга вакыт калмый, алар белән шунда уйнап, күңел ачып, үзе бер рәхәт тормышта менә. Рәхәт, шулай шул. Һәм менә шушы урында, шушы мизгелләрдә сездән бер матур ки иштәсе килә. Моңлы ки иштәсе килә. Кердем кар урманларга, калдым карагыларга. Кердем кар урманларга, калдым карагыларга. Газиз башлар сау булганда, дигә яман суларга. Газиз башлар сау булганда, яман суларга. Кердем кар урманларга, кермәдем аланларга. Көтегез кайтырбыз диде, илләрдә калганнарга. Көтегез кайтырбыз диде, илләрдә калганнарга. Көтегез кайтырбыз диде, илләрдә калганнарга. Ай, зур рәхмәт, Марсель абый. Менә чынлап та йөрәккә май булып ятты уйнавыгыз да, җырлавыгыз да. Чын күңелдән әйтәм, мин шул кадәр бәхетле, чөнки уйнагыз гармуннар тапшыруы мине шундый матур кешеләр, шундый оста, талантлы кешеләр белән таныштыра. Һәр вакыт шулай булсын. Уңышлар сезгә. Уйнагыз гармуннар бетмәсен.
киләчәктә дә шушылай очрашулар белән матур итеп яшәргә насип булсын. Амин, шулай булсын. Менә шундый күтәренке ноктада без сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.